Районның авыл җирлекләре башлыклары бу юлы югары мәлім җирлегендә. Район башлыгы катнашында күчмә семинар бара. Катнашучылар Фаил Хакимуллин ихатасында булып, аның крестьян фермерлык хуҗалыгы эшчәнлеге белән таныштылар. Тырыш Хакимуллиннар 50 баш бозау асрый. Он в 2019 году зашел в грант, он получил грант агростартап на сумму 4 миллиона рублей. На 1 миллион он купил трактор сразу с погрузчиком. Этот трактор, значит, зашел в кооператив Степной Зай. На 3 миллиона, значит, он арендует ферму. У него арендованные земли есть, выращивает 50 телят. Үзләренең җирендә арпа пешән үстерәләр, җәйләрен булынлыкта электр көтүчесе белән малларын тотсалар, кышын махсус утарда да үстерү мөмкинлекләре бар. Кыскасы, эш җитәрлек үзләренә. 19 елны агростап арт программасына кирип, нашел программы буенча эшлибез. Но сегодня уже привыкаем, наверное, большим и многочисленным этим проектам, вот поэтому радуемся пока, как Ильсур Раевич Митшин сказал, спокойно. Шулай ук югары мәлемдә федераль программа буенча яңартылган Басара елгасы күпере дә аерым игътибарга алынды. Бу күпер авылның бер урамын икенчесе белән тоташтыра. Халык йөрөй, бабайлар килә җомгаларга. Семинарда катнашучылар әле быел гына төзекләндерелгән мәчет белән дә таныштылар. Авылның имамы Айрат хәзрәт Солтанов мәчеттән кеше өзелмәвен, яше карты намазга йөрүен җиткерә. Семинар барышында янгын куркынычсызлыгы хезмәте бүлекчәсе дә каралды. Шәһәрдән ерак авылларда гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта мондый хезмәтләрнең ярдәме бик зур. Районның 8 җирлегендә шундый янгын сүндерү пункты эшли. Һәрбер җирлекнең халкы бәхетле үзенең җитәкчесе белән диләр бит. Менә бу җирлектә безнең тырыш халык яши, бик күп мал тотып яшиләр монда, безнең иң күп маллы хуҗалык авыл җирлеге безнең шушы югары мәлем авылы. Семинарның пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Югары мәлем авыл җирлегенең социаль көнкүреше үзара салым хисабына башкарылган эшләр белән җирлек башлыгы Ленар Сибгатуллин таныштырды. Республиканың мөгезле эре терлекләрендә ачыкланган бруцеллез йогышлы авыруы турында, аннан саклану чаралары хакында районның баш ветеринар табибы Фаат Исламов сөйләде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.